Кулымда ушка сыярлык кына кичкенә Коръән. Нәфисә Төхфәтуллина 40 ел гомерен мәгариф өлкәсенә багышлаган кеше. Заманында үзе дә Югары Нурлат музеен җитәкләгән. Күргәзмәгә шунда сакланучы дини китапларны алып килгән. 19 гасыр башларында нәшер ителгән Коръән васият итеп калдырганнарның берсе. 1937 елда безнең авылда имам булып торган карт мулла бабайны кулга алалар. Hem Arxangelsklarına zatalar. Bu başka dini kitapların konfiskavat ederler. Şuşu kichkine Kur'an kitabını o saklav için üzerinin yakın tuğanı da tükendi. Lakin onlarda izerlikle tindü bulmaz deyip saklav için Hayat degen apaga verip kaldıra. Şuşu Kur'an kitabın Hayat apa üzü isen vakitte saklay. Üzü ölgenden soң ulu bilen kilinine saklarga vasiyet ite. Endi ulunu bilen kiline de ölüp gitkenden soң mana saklaylar anıkları. Hem 2000 yılda şuşu Zeynep apa bilen Sultan abinin ulları İlyas anı Yugarı Nurlat'taki mektep muzeyine tapşırdı. Балаларга мирас итеп калдырылган, шигүле тастымалларга салынган, ташлап тартмага куелган, күргәзмәдә дини китапларның нинди тарихлысы гына юк. Галия Даутова да бабасыннан калган күргәзмәдәге иң борынгы 1878 елгы фикх китабы иясе. Минем өебездә сакланучы шундый китап турында белгертәсем килде. Бу без күреп белмәгән бабайыбыз турында истәлек. Мин кайчан да булса аны гарәп телендә укый алырмын дип өметләнәм. Вот сейчас, да, действительно мне захотелось. Күргәзмәне район мөхтәсибе Ирек хәзрәт Сәйфуллин Коръән аятләре белән башлап җибәрде. Хәзерге вакытта уникаль саналган Коръәннәр турында мәгълүмат җиткерелде. Һәрберсе ниндер янчиктә, бал шәлдә, кызыл башлы сөлгедә, шуңа күрә һәрбер кешегә, һәрбер гаиләгә ул яткәр булып сакланылган. Бу хәзинә, без бу хәзинәне бер нәрсә белән дә тинни алмыйбыз. Күргәзмә искиткеч шаккатам шушындый менә шуннан да иске бит инде иске дип тә әйтеп булмый. Менә Коръән элекке заман Коръәннәрен дә шулай саклап кала алганнар гаиләләр. Бу бит инде бик мөһим. Чөнки инде теге алдын бәрдем түгел ул китаплар безгә кирәк әйбер бит инде, әйме. Аны шулай бабайлар безгә саклап килгән. Хәзер инде менә безгә алар безгә килеп җиткән. Алла теләсә, иншалла безнең балаларга да аны тапшырырга булсын. Дини китаплар милләтебез хәзинәсе күргәзмәсе турында тулырак мәгълүматны Ислам нуры тапшыруының чираттагы чыгарылышыннан белә алырсыз. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.